Assalamu alaykum muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында avval andagi yashayish ham agrar tarmoqda bargan o'zgarishlarni yoqtiruvchi tug'an yer topshiruvini qaraysiz. Qabat sizning bilan ko'rishuvga cheksiz shodmiz. Noyabr oyini жылы bo'lajak deb farazlovlari shinga oshdi. Bir necha kunlik salqinlarni hisobga olmaganda, qorsiz suvuqqa iyalashuvida qiyinroq shul. Әлі келесі отнада да қар явар деп ышандырмай синоптиклар. Бүгіннен хауа тұрышы біраз жылынacak дейлер. Күндізгі температура 4-5 градус салқын болса, түннәрін ол 8 градусқа қадар төшәк. Қарсыз салқынлар ұжымнарға қорқыныш тудырмай қалмай. Әміне қырда қалған кукуруз һәм күнбағышны соқтырып бітірерге мүмкінлік берер мығайын. Аграр министрлік мәгълүматларына көз салсақ, кукуруз майданларының 95%-ында һәм күнбағышны 81% майданда жиып алғаннар. Республикадағы һәр баш тірлікке 30 центнер исәбеннән азықты әзірләп қойғаннар. Тірлік азығы дегеннән хуҗалыклар пай җире хуҗалары белән дә исәп-хисап ясарга тиешләр. Монысы нигездә шулай ук тірлік азыгы белән башкарыла. Аның күләмен арендалаучы килешүдә теркәлгән суммага тәңгәл китерергә бурычлы. Бүгінгі шығарылышта. Элек сыйыр көттік, хәзір түлкі көтәбіз. Түлкілер ни өчен нәкъ улы әшнәк авылын үз иткән. Үз эшеңне башларга бер кайчанда соң түгел, Аксубай районында 81 яшьлек фермер гөмбә үстерә. Кулмак кайда үсә, аннан ничек ипи пешерергә серне Илдус Шакиров ачар. Эшмәкәрләргә яңа инвестицион проектлар. Казан Экспо күргәзмәләр залыннан безнең репортаж. Бүгінгі тапшыруның төп темалары әнә шулар. Құшқырт, ірі мал үстеру, аларны үршету ауыл кісісі үшін ят шығыл түгіл. Хөкүмәт ярдәмен алып, бу юнәлештә шактый табышлы эшләп киткән фермерларда байтак. Без андый булдыклылар турында даими сөйләп, күрсәтеп торабыз. Соңгы елларда яшелчә, җиләк-җимеш үстерү белән дә мавыгучылар ишәйде. Ә менә гөмбә үстерүчеләр алай күп түгел. Шундыйларның берсе Анатолий Самаренкин. Аңа карагач, үз эшеңне башларга бер кайчанда соң түгел икәненә инанасың. 81 яшьлек фермер гөмбә үстерү белән 3 ел элек шөгыльләнә башлый. Яңа эш башлаучы фермер буларак хөкүмәт 5 миллион сум ярдәм акчасы бирә үзенә. Моңарчы гөмбәләр патшалыгы дип аталучы цехта ай сайын 5 тонна вешенки үстерелгән. Аксубай районы Иске Мокшы авылында тагын бер яңа цех ачылды. Хәзер биредә гөмбә үстерү өчен җирлек булган брикетларны үзләре ясыйлар. Ничек итеп, заманча цехның эш алымнарын без дә күзәтеп кайттык. Иске Мокшы авылы Мют авыл җирлегенә карый. Элек биредә шактый гына хәлле күмәк хуҗалык эшчәнлек алып барган. Үзгәреш җилләре бу хуҗалыкны кыен хәлгә куя. Инвесторлар килә, авылда эшсезләр саны арта башлый. Менә шундый вакытта авылдагы 20 кешене эшли итүнең нинди мәгънәгә ия икәнлеген җирле җитәкчеләр дә яхшы аңлый. Монда 20-дан артык кеше эшли, монда 30 кеше эшли торган була. Менә полный можно сказать көче бетте ул. Яз көннәрен беренче учеттан ачкан идек без. Алар инде баштан кичкенә генә бер цех ташладылар менә күршедә. Хәзер инде менә зур цехта полный 5 шундый секция тора торган. Әйтик, бу гембә бик ул рентабельный. Әлеге цех ачылып эшли башлаганына 3 кенә ел. Шулай да ай сайын 5 тонна гөмбә үстереп сатуга чыгаралар. Аны үстерүнең әллә ни катлаулылыгы юк, ди технолог Татьяна Жукова. После того, как они попали в этот отсек, Монда килеп эләккәч компьютерны үстерү режимына көйләп куябыз. Температура һәм дымлылыкны даими карап торырга кирәк. Барсы да әйбәт булса, гөмбә 3 көндә иң күбе бер атнада үсеп җитешә. Биредә эленеп торган брикетларны алар читтән кайтарткан. Кайчак уңышны үстерә алмаган вакытлары да булгалаган. Чөнки читтән кайтарылган брикетның эшен ачып карый алмыйсың шул. блоки со стороны закупаем. Мицели салынган брикетларны читтән кайтартканда андый очраклар булды. Бөтен партиясе белән чыгарып ташладык кайберләрен. Эш башлаган һәркем үз ялгышлыклары аша камилләшә. Монда да ныклап уйлашканнан соң брикетларны үзләрендә ясый башларга ниятлиләр. Бу атнада көнбагыш кабыгыннан брикетлар ясаучы цехны тантаналы рәвештә ачтылар. Хәзер айлык җитештерү күләме 15 тоннага җитәчәк. Иң мөһиме гөмбәне шушы җирлектәге халыкта үз иткән. Мин монарга хәтта сатып алдым. Минем балаларым бик гөмбә белән ярата. Ирем гөмбә ризыклары шулай пешерәм, перемечләр, вторыйлар. Алар чиста гөмбәләр, бик тәмле. Ни хәтле кирәк, шуны хәтле бирәләр. Үчә баласы. Һәм чисталыкта менә бу гөмбә цехында бик чиста. Шунысы шатландыра. Иске Мокшы авылында мондый заманча цехның булуы башка җирлекләр өчен дә үрнәк. Бәлки башка фермерлар да Самарекиннардан күреп гөмбә үстерә башлар. Акз ни белән көнләшү белән көнләшә мин рәсән әйткәндә бу җирлек башлыгына. Эш урыннары да бар. Менә Тирәкне дә бизәп тора торган яңалык бу. Безгә күрәгә дә инде җитергән продукциясе безгә авыз итеп карарга обязательно кирәк булачак инде. Ә менә Анатолий Самаренкин үзе ни өчен башка юнәлешне сайламаган соң? Гөмбә үстерергә алынган.
Совет чорында ул Вешенки гөмбәсен үстереп караган булган инде. Күпмедер тәҗрибәдә туплаган. Когда работал управляющим трестом, Тресны җитәкләгән чорда обкомга чакырып, Чаллыдагы 5 йортның подвалында гөмбә үстерергә куштылар. Бик теләми генә алындым бу эшкә. Баксаң, ул вакытта Союзда и җитмәгән икән, ә гөмбә иттәге 55% матдәләрне алыштырырга сәләтле. Әлеге төр гөмбәнең күпмедер дәрәҗәдә итне алыштыруы бер хәл. Аны төрле чир белән интегүчеләр дә даими куллана ала икән. для поддержания давления, хоть побольше. Түбән яки югары булган кан басымын көйләргә ярдәм итә. Холестеринның күләмен дә киметә. Монысын үземнән чыгып әйтәм. Шулай ук рак күзәнәкләрен үтерергә дә сәләтле икән. Шикәр чире белән интегүчеләр дә күп куллана хәзер илмә гөмбәне. Для тех случаев, Фермер гөмбә үстерүдән әллә ни күп табыш алып булмый ди. Әмма үз туган җирендә өстәмә эш урыннары булдыру, авылның социаль өлкәсенә ярдәм итеп тора алуы белән үзен бәхетле саный ул. Бу атнада Казан Экспо халыкара күргәзмәләр үзәгендә бизнес-навигатор порталының презентациясе үтте. Биредә Татарстан эшмәкәрләренә яңа инвестицион проектлар тәкъдим иттеләр. Стратегик сессиядан соң урта һәм кече бизнеска ярдәм итү юнәлешендә түгәрәк өстәлләрдә фикер алышулар оештырдылар. Анда хәбәрчебез Гүзәл Хөсәйнова да катнашты. Татарстанда 2000-нән артык кеше авыл хуҗалыгы кооперативларына берләшеп эшли. Әле яңа эш башлаган кооперативлар да күп, берләшергә җыенып йөрүчеләре дә байтак. Казанда кичә узган кече һәм урта эшмәкәрлек корпорациясының стратегия сессиясендәге аерым түгәрәк өстәл артында кооперативларның киләчәге турында сүз барды. Үзебезнең сөтне Орадашчыдан башка заводка илтергә. Җитештерүче заводка. Бу беренче максатыбыз инде. Бу беренче максат искитмәле уңыш китерде. Шул ук елна кооператив әгъзалары, ягъни яңа фермерлар, авыл хуҗалыгының шәхси эшмәкәрләре саткан сөткә 3 литр һәм 3 сумга артыграк бәя ала башладылар. Бу кооператив инде 2 ел эшли, ә кайберләре беренче адымнарын атлый. 1 ел эшләп тә инде 200-дән артык хуҗалыкны берләштереп өлгергән кооперативлар да бар. Булар инде берләшүнең уңай якларын тоеп яшиләр. Субсидияләр, мәгълүмати ярдәм дисеңме, күмәкләшеп эшләгәндә барсы да җиңелрәк. Әмма проблемалары да җитәрлек әле. Безнең хәзер проблема избыт табырга, җитештергән продукция безгә. Безнең үзебезнең чимал бик күп, потому что бездә үзебезнең 5 фермерские хозяйства и 255 член кооперативы бездә. Берләшкән очракта аларның продукциясын реализацияләүдә льготалы кредитлар алуда җиңелрәк булачак дип ышандыралар кече һәм урта эшмәкәрлек корпорациясе вәкилләре. Очрашуга зур сату шелтәрләре һәм банк белгечләре дә килгән иде. Ләкин продукция булдыра башлаганчы кооперативларга берләшү кирәк. Моңа ярдәм итү чарасы буларак корпорация бизнес-навигатор эшләп чыгарган. Для того, чтобы считать бизнес-планом сверхсессии, Авыл хуҗалыгы өлкәсендә бизнес-план төзер өчен исәп-хисап өлешен эшләп чыгардык. Ул инде сезнең планыгыз уңышлы булачакмы, юкмы икәнен күрсәтәчәк. Бу электрон ярдәмчедән сөт, ит җитештерүчеләр һәм бәрәңге үстерүчеләр куллана ала. Анда аерым фермерлар һәм кооперативлар бүлекләре бар. Проблемаларга килгәндә, эшмәкәрләрне иң борчыган артык еш үткәрелә торган тикшерүләр. Алар бит җитештерүченең алтынга тиң вакытын һәм күпме энергиясен ала. Много было вопросов для наших предпринимателей. Бизнесны теркәү һәм тикшерү органнары белән эшләү хакында сораулар күп туа. Тикшерүләр күп шул. Ә без эшмәкәрләргә ярдәм итәргә һәм якларга тиеш. Законсыз тикшерүләрне һәм бизнеска законсыз рәвештә басым ясауны тыярга тиеш. Кооперативлар барлыкка килү үзенә күрә авылны яңарту да дигән сүз. Бер генә мисал, кооператив әгъзалары балаларын югары уку йортларына керткәндә авыл хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан түләүнең яртысы кире кайтарыла. Ә инде укы бетергәч, яшь белгеч аны укыткан кооперативка эшкә кайтса, эшли башлаган чорда өстәмә акча түләнәчәк. Иң мөһиме өстенлекләрне, мөмкинлекләрне белеп торырга кирәк. Монда һичшиксез бизнес-навигатор ярдәмгә киләчәк.
Хәзер төлкеләрдә курыкмыйча авылда еш кунак була. Аларның кешеләргә йорт хайваннарына ташлану очраклары да булгалый. Шул җәнлекләрнең чирлеме яки сау сәламәтле икәнлеген ачыклау кыен. Күңелсез хәлләрне булдырмау максатыннан ветеринария идарәсе белгечләре ел сайын нәкъ менә кыргый җәнлекләр өчен вакцина тарата. Нәтиҗәсе бар диләр белгечләр. Мәсәлән, 10 ел элек кытыру авыру булган 375 очрак теркәлсә, быел ул 21-гә калган. Әлбәттә, шул 21-е дә күмәк хуҗалыкка һәм кешегә бик куркыныч нәрсә. Татарстанда күңелсез хәлнең соңгы очраклары әле ноябрьдә гына теркәлгән. Чистай районында һәм Балык бистәсенең 2 авылында кытыру авыруы буенча карантин игълан ителде. Димәк, 2 айга монда савылган сөтне, суйган итне сату тыела. Бу беренчедән кешеләргә күпме көч куеп дәвалану кирәк булса, икенчедән хуҗалыкларның икътисади хәлен какшата. Теманың дәвамы киләсе видеоязмада. Сусар хуҗалыкка кереп, аларны башта ашата, аннары кичке сәгать 8-ләрдә ул апай тавыкларын карап күрәм дигән җирдән уларның йөзенә сикерә. Бу авылда кешегә 40 җәнлек ташланган булса, әминә Яңа Сала авылында эте хуҗасына ташланган. Өстәвенә ул кытырган да булган. Әнә шулай бер районда бер үк вакытта 2 очрак теркәлә. Бешенство особо опасное заболевание. Кытыру бик куркыныч авыру. Аның чыганагы кыргый җәнлекләрдә төлке кебек ерткыч хайваннар вирус йөртүчеләр булып санала. Төлке дигәннән бу хәйләкәр йомшакайлар һаман да авылларга якынаю ягын карыйлар. Кайбер авылларда алар үзләрен бөтенләй үз биләмәләрендәге кебек хис итә икән. Сау сәламәт төлке кешегә якын килергә тиеш түгел дә бит. Безгә менә шушы төлке ябышты җаным. Менә шушы тыкрыкларда менәләр дә китәләр, бөтен тавыкларыбызны ашап бетерделәр инде. Бөтен эшнәк халкы тилмерә. Нишләр итәргә дә белгән җук инде аны. Нишләтербез? Бөтен тавыкларым ашап бетерде. Менә нишлә 20 тавык алган идем, 20 тавыктан 5 тавыгым калды. Куып та карыйбыз, көтеп тә карыйбыз, көтүче шикелле. Менә шушы тавыкларны көтеп жатабыз инде җаным. Мин шөкер тавыкларымны көттем. Менә шушыннан төшә, и әнә теге тыкрык белән килә. Әкрен монда килә дә и тора карап. Аннар аяк белән ата баша чыкыргач китә. Менә кырыйдан да чыкты, и буеннан да көтмәсәң ап китә инде. Венера Гарипова да төлкеләр белән җәй буе көн сайын очрашып торган. Бакчага кәҗә савырга чыгып утырам, бер ни булмагандай алар да килеп җитә дип аптырый Венера ханым. Әле аның кәҗә сауганын күзәтеп утырырга да яраталар икән. Кутырган түгел микән дип беренчедән үзем куркам, аның соңында кәҗәләр ияләшсәләр дә барыбер шүрлиләр. Мин инде килеп итәрләр, тешләрләр дип куркам барыбер. Хотя безнең ветслужбалар әйбәт эшлиләр. Олар менә от бешенства прививкалар ясап китәләр инде безнең. Шуңа күрә дә әлләни аптырап куркмыйбыз. Маларга кытыру җиренә каршы вакцинация үткәрелсә дә, авыл кешесендә эркү бар әлбәттә. Мәсәлән, авыл кешесе үзе андый прививка ясатмый. Андый җәнлекләрдән таяк ярдәмендә генә дә сакланып кала алмаска мөмкинсең. Хәер, таяк белән куганны аңлыймысың андый төлкеләр? Төлкеләрдән сак булырга кирәк инде. Быел без район күләмендә 62 000 дәне вакцина таратылды, профилактик чарасы белән. Төлкеләрдән сак булырга кирәк инде. Соңгы елларда авылда башка төрле җәнлекләрдә күренгәли башлаган. Күрше авылга килгән аю белән чагыштырырлык булмаса да, тынычлыгыбыз качты ди халык. Минем менә өемә ялан кергәне бар. Холодильник каршында рәхәтләнеп, җомарланып җата. Мин аларны әзрәк аергач инде кайсы тузбаш, кайсы кара елан икәнен, кайсы сары елан икәнен белгәч, алай бик курыкмыйм инде. Нилектән килеп чыккансың мондый хәл? Әлеге сорауга җавап бирү өчен авыл урамына күз салу да җитәр. Авыл урамнары акрынлап бушап бара. Кеше тормаган йортлар арта, авыл көтүендә маллар аз. Су буйларын, яланнарны куак, әрем, әрекмән басам, кыргый җәнлекләргә оя кырып үрчү өчен менә дигән уңайлыклар туа дигән сүз. 2017 елның көз көне чыннан да авыл халкы безгә шул мөрәҗәгать белән килделәр. Без инде шул мөрәҗәгатьне кабул итеп алдык һәм үзебез хат юлладык. Безгә алардан җавап килде инде, ветеринар оешмасы җавап бирде, шушы территорияга анда приманкалар тараттык дип инде төлкеләр өчен. Авыл җирендә кыргый йырткычларны ату да катгый тыела. Аларны тотып урманга илтеп кую бик авыр, мөмкин эш түгел диярлек. Нишләргә соң? Халык аптырашта. Авылда кеше аз булгачтан чыннан да андый куаклар үсә, без инде менә соңгы елларны бу эш белән дә шөгыльләнәбез. Менә чүп-чардан чиз тарту, куаклар кесү, төрле үләннәр баса аларны җыештыру буенча андый безнең эшләр алып барыла.
2016 елдан башлап Татарстанның баш ветеринария идарәсе белгечләре нәкъ менә кыргый җәнлекләрдә кытыру чирен булдырмау өчен көрәшә. Алар урман буйларына, авыл башларына махсус вакцина кушылган җим тараталар. Ветеринария белгечләре әйтүенчә, алар ел саен 2 миллион доза әнә шундый шакмаклар тарата икән. Безнең районга быел 60 мең доза вакцина кайтарылды. Менә 3-кә бүлеп кайтты инде. Ахыргы көз көне кайтарган вакцина 24 мең. Менә шуларны без охот обществолар белән берлектә бөтен район территориясенә таратабыз. Комиссионны чыгабыз, ветврачлар, охотниклар. Без ветврачлар белән бетермәсәк тә инде төлкеләрнең күбрәк кая яшәгән, шуңа күрә без алар белән бер рәттән эшлибез инде. Авыллардагы шәхси хуҗалыклар да игътибарсыз калмый. Авылларга килеп ишек алды сайын йөреп, ветеринарлар этләргә, сыерларга һәм башка малларга вакцина ясап китәләр. Мәсәлән, Питрәчтә яшәүче Сергей Маркелов кәҗә генә асрый. Анысын да ябык абзардан чыгарганы юк. Мал табиблары елга 2 мәртәбә килеп, түләмә һәм кытыру чиренә каршы укол ясап китәләр. Можно пить после вакцинации? Да, конечно, молоко пить можно, ограничений никаких нет после вакцинации. Понятно. Ә инде зур хуҗалыкларга килгәндә биредә куркыныч зуррак. Малларга игътибарны киметсәң, шактый табышыңны югалтырга мөмкинсең. Мәсәлән, Питрәч районы агролак хуҗалыгы 1200 баш мал асрый. Шуның яртысы савым сыерлары. Бер сыерыңны гына югалтсаң да күпме сөт савылмый кала. Биредә лейкоздан кытылганнар инде, башкалары килә күрмәсен диләр. Петрович авыру бик көчле авыру инде ул. Безнең этләр, мәчеләр белән без бик 2 ел эчендә нык көрәшеп алдык. Безнең ферма территориясендә бер эттә, бер мәчедә күрмәссез. Чөнки большинство кытру авыру битендә алар йөртәләр. Һәм тирә юнда инде безнең охотниклар белән дә сөйләшенгән договорлар бар. Андый мондый төлкеләр күренсә шит хайваннар инде алар белән ату эшләре тоже алып барыла. Вакцинация инде 4-нче ел үткәрелә, тик авыруны һаман җиңә алмыйлар. Сәбәпләрнең берсе ширне электергәч хайван 270 көн инкубация вакытын үткәрә. Менә шул вакытта ул ширне башкаларга да йоктырырга мөмкин. Бер вакцина хөкүмәткә 26 сумга төшә. Галимнәр әйтүенчә, вакциналау эше кимендә 10 ел алып барылырга тиеш. Димәк, әле көрәш дәвам итәчәк. Шүпрәсез генә ипи пешерүчеләр хакында моннан берничә ел элек сөйләгәнебез булды. Бүген әби бабайдан калган кулмак ярдәмендә ипи салу турында сүзебез. Хәзер бит адәм баласының тамагы тук. Шуңа да ризыкларның ниндиен генә тәкъдим итми пешерүчеләр. Сайланырга мөмкинлекләр чиксез. Шуңа да сәламәтлеккә файдалы булганын үз итә сатып алучы. Аксубайда туып үскән Илдус Шакировның ипи пешерү тәҗрибәсе зур. Соңгы елларда ул тарихка мөрәҗәгать итеп, кулмак ярдәмендә ипи пешерә башлаган. Аңарчы бу ысулның асылын белгән кешеләрне эзләп тапкан. Башта аз гына күләмдә пешереп караганнар, сатып алучы үз иткәч күләмне арттырганнар. Кулмак кайда үсә? Аннан ничек ипи пешерергә? Бу сораулар сезне дә битараф калдырмас. Хәзер бергәләп аларга җавап биреп карарбыз. Менә ул шүпрә ясарга дип җыеп киптерелгән чимал. Йорт яки мунча чормасына элеп куйсаң, тиз кибәдә әйбәт саклана, ди Илдус Шакиров. Менә шундый шишкалардан тора. Ул шишкалар бер салкын булып, сентябрьнең 1нче салкыннары булып алганнан соң, әз генә сары керү белән аның илгергәне билгеле була. Аңа хәтле илгергәне, аның кылмак була алмый. Аннан соңгысы кипкән була, мөмкин түгел аны кулланырга. Аның аерым вакыты сентябрь аенда җыелган кылмак кына үзенең качестволары белән бик үзен күрсәтә, яхшы күрсәтә. Шушы кичкенә генә урында дистәләгән капчык кылмак җыелып таратылган. Бу инде кыш буе шүпрә ясарга җитә. Ә менә бу табигый кылмак плантациясе. Бу җирләрдә бик күп кылмак үскән булган. Электән шунда пекарни тотканнар, шуның кылмагын кулланып, ипи сала торган булганнар. Менә бездә инде шул ипиләрне тормышка ашырыр өчен, кылмактан шүпрә ясар өчен, менә шул тирәдән кылмак җыябыз. Илдус Шакиров акыл белән эш итә торган эшмәкәр буларак, ипи пешерергә үз кибетемдә үз ипием дә булсын дип тотынган. Ә инде бу ризыкны җитештерүчеләр күбәйгәч, ничек тә булса башкалардан аерылып торган пешерү ысулы турында уйлый башлый. Ә ул ысул туган якта, Аксубайда аяк астында гына яткан икән. Үзебезнең пекарнда натураль продукты кулланып, халыкка кылмактан ипи пешермәкче булдык. Ул ипине үзенең файдалы яклары белән дә дан казанды. Ул үзенең тиз
тиз пешереп, аны кулланышка озак вакыт үтүенә карамастан, аның яхшы яклары бар. Ул үзенең озак саклануы белән, тәмлелеге белән бик күп кешене үзенә җәлеп итте. Бүгенге көндә кылмак ипие пешерү серен белүчеләр берен-сәрән авылларда гына калган. Заманында Аксубай районында зур пекарня әллә ничә авылны кылмак ипие белән тәэмин иткән. Хәзер ул ипи пешерү цехы анда эшләүчеләрнең хәтерендә генә калган. Менә шундый осталарның берсен табып, монда ипине күпләп пешерү серләрен белешкән дә инде эшмәкәр. Раузия Памингалиева бу эшнең нечкәлекләрен безгә дә сөйләде. Шүпрәне жасаганда инде марлык әтерәсең, зур казанга саласың, казан кайнап чыккач суын күп салып, аны батырасың да шүпрәне, кылмакны инде марлы белән. Анарсың кайнап чыга да кып-кызыл була инде ул су. Анарсың аның кылмагын ыргатасың инде. Анарсың казанда әйләнәсең, системис әйләндерә аны. Арышыны салып, арышыны кирәк түкә. Анарсың әйләнгәч суытасың да, тегенең суын калдырасың әләнең. Ул суыны калдырасың да, салкын, ул да суына, бу да суына, икесен бергә җылымсагына булгач, нитәсең дә теге шүпрә, иске шүпрә өстенә саласың да, кабарада чыга. Бик җиңел икән. Алайда бала чакта әнисе пешергәнен күреп үскән Илдус Шакировның да кылмак ипиен пешерүне башлап җибәргәндә ялгышлары булгалаган. Беренче кылмакны дәрес хастерләргә кирәк. Әгәр аны вакытында кылмагын җыярга, вакытында аны кайната белергә, аның билгеле температурада аның ясарга. Шүпрә әзерләү җиңел эш түгел. Монда аны ирләр генә башкара. Әзер шүпрә булып торганда ипи пешерүченең күңеле тыныч. Ипине баштан месит итәбез, аннары формаларга салабыз. Аннары кабартырга нәтиге шкафка куябыз җылыга. Ул 1 сәгать кабара инде, аннары мичкә тыгабыз, мичтә инде 30-40 минут пешә ул. Үзләре ясаган шүпрә булса да, ипиләре шәп кабара. Камырны савытның 3нче өлешенә генә салалар. Ул тиз күперә. Инде аны селкетмичә генә мичкә куярга кирәк. Башта монда ипине 2 мич кенә пешерсәләр, хәзер 10 мичне тутырып пешерәбез, ди Илдус Шакиров. Димәк, монда икмәкне кулланучы үз итә. Кайбер кибетләрдә ипиләр бик тәҗи була. Буларның бик тәмле идә салынган ипи инде бу. Нәкъ шундый тәмле иттереп эшләнгән. Именно шул безнең кичкенә вакытта кылмакка йөрергә бит бер әби кылмак ясый, шуннан кылмак алып кайтып, яни шушы кылмаклы ипи бит салайды. Аның камартмалары да тәмле була, кыймаклары да тәмле була инде менә шулай бит. Кылмактан пешергән ипи тәмле булудан тыш файдалы да дип пешерүчеләр. Кылмак шүпрәсен хәтта дару урынына кулланучылар бар икән. Әмма без белгечләр түгел, ул кадәресен әйтә алмыйбыз. Менә тәмле булуын раслыйбыз. Халыкка ошый икән, пешерүчегә аның күләмен арттырырга һәм төрләндерергә генә кала. Без бүгенге секендә бик күп төрле ипиләр пешерәбез. Арышыннан, будай уныннан пешерәбез һәм брай уныннан палбану ипи пешерәбез. Ул палбану ипи кирпә кушып та пешерәбез. Ипи пешерүче гел эзләнүдә. Төп максат пешерелә торган икмәкне төрләндерү. Инде табигый матдәләр генә кушылган экологик яктан чиста ипи ашыйсы килгән казанлылар өчен куанычлы мәгълүмат. Кылмак ипи хәзер Казанда да пешерелә башлады. Туган жер тапшыруының бүгінгі шығарылышы тәмам. Оның шираттағысын келесі жұмға 18 сағатта қарарға ұнытмағыз. Сейшәмбі күнні 10 сағат 50 минутта қабатлап көрсәтәшәкбіз. ТНВ Планета каналында қойшан эфирға шығасыз деп сұраушылар да көп. Есегізге түшірәбіз. ТНВ Планета каналында тапшыру жұмға күнні 20 сағат 30 минутта көрсәтілі. Шәршәмбі 11 сағат 30 минутта қабатлап көрсәтіләшәк. Өзіңізді қызықсындырған сұрауларыңызны юлларға қиынсынмағыз. Біз сізні тыңларға әзір. Оралашып яши, келесі ұшырашуларға қадар исәнемін болыңыз.